Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Тапшыруыбызның бүгенге герой турында хикмәтле тавыш иясе дип әйтәләр. Хәтта татарның Шаляпин дип тә йөртүчеләр бар. Чыннан да, Рөстәм Насыйбуллинның уникаль тавышын беркемнеке белән дә бутап булмый. Җырчының иҗат юлындагы беренче адымнары, хыяллары турында аның сәхнәдәшләре, остазлары уртаклашыр. Мен сабыр кіші енді. Сабырлық төбе сары алтын деген мәқал бар. Менә ул миңа бик туры килә. Мин бүтін ішіне де ниндидер көтә торган әйберләрен дә көтеп, түземлегемне җыеп, сабыр итеп көтеп алам. Халыкара конкурслар лауреаты талантлы җырчы Рөстәм Насыйбуллин мөгъҗизалар кыры тапшыруында булып кайтты. Түбән тавыш авыр йөк кебек, ул неповоротный була. Рөстәм кагыйдәләрне бузып, түбән тавыш белән дә бормалар ала. Рөстәм Насыйбуллин 3нче тапкыр әти булды. Ул ирләрчә шын көчле тавыш иясе. Аның тавышында аерым бер нәзакәтлелек, аерым бер җылылык бар. Рөстәмнең тавышына күптәннән гашыйкмын. Ул татарның Шаляпины, уникаль тавыш иясе. Рөстәм җырлаганда кастәннәре йөгерә. Муса Җәлилнең муабит дәфтәрләре җыентыгы шигырьләренең шактыена композитор Рөстәм Яхин көй язган. Яшь җырчы Рөстәм Насыйбуллин шул җырларны яздырып фондта калдырырга тели. Хикмәтле тавыш иясе турында соңгы вакытларда төрледән-төрле язмалар газета, журнал битләрендә басылып тора. Татарстан телерадио компаниясының замандаш тапшыруы иҗат төркеме шушы сорауларга ачыклык эзләп җырчы Рөстәм Насыйбуллинга кунакка килде. 4 ел буена музыка мәктәбендә укыдым. Ул вакытта инде төрле конкурслар, төрле чаралар була иде. Һәрберсендә катнашып, әйбәт кенә урыннар алып, шуннан соң инде минем язмышым кемдер бит инде профессия турында, шөгыль турында уйлый итә. Минем андый уйларга мөмкинчелегем юк та иде, мен уйламам да. Шулай бер конкурска барып, Әлмәт шәһәренә музыка көллиятенә мине укытучылар 9-ны бетерәсең дә безгә киләсең диделәр. Мин инде юк тимәдем, ләкин Әлмәткә бар алдыннан әле Казанга үземнең көчемне сынап, Казанга килеп карыйм әле дигәнем, Казанга килдек. Минем чират җитте дә кирип Сәлих Сәйдәш хәтерләйм, ниндидер бер җыр, ария җырлаганымны. Бер куплет кына җырлаттылар да, мине туктаттылар. Энем рәхмәт дип чыгарып җибәрделәр. Мен шунда кайгырып беттем. Бөтенесе җырны тулысынча җырлыйлар. Нишләп мине бер генә куплет җырлаттылар микән дип инде уйланулар шулай нитеп инде чыгып, аннары инде бер күпмедер вакыт узгач, балль система белән список килеп куялар. Кем эләккән укырга, кем эләкмәгән. Минем иң югары баллар белән укырга кергән насыйп булды. 4 ел музыка көллиятендә укып чыктык. Конкурс бик зур иде. Консерваториягә кергәндә 65ләп 70-кә якын кеше бар иде. Уңына кеше бюджетка алалар. Анда да инде үзебезне шул санаулардан соң список килеп куялар. Астан карап мәнәргә өйрәнгән бит инде списокны. Насыйбуллин булгач аста иде, фамилиядан иде. Менә мин юк, мәйтәм булды бу, бетте. Менә 100 балдан 98-97 бал белән иң беренче урында вокал бүлегенә укырга кирдем. Бүгенге көндә Аллага шөкер шундый җигетебез үсеп килә, җырчы буларак. Җиңү бәйрәменә багышлап, ул зур концерт башкарды, куйды. Менә мин анда тыгынап, шаккатып тордым.
Ничек моның тавышы армый микән, шул хәтле, көчле ахаң белә. Һәрбер җырның эченә кереп, аның сүзләрен бит әле истә тотарга кирәк. Ничек шулай булды микән? Мин аның сырын беләм, чөнки аның вокал мәктәбе бар. Аның вокал мәктәбенә кулын куйган дип әйтимме, көчен куйган кеше ул Ринат Сагитович Хабибуллин. Ул аның тавышын барлап, бу баска ошаган бу малай дип шулай тәрбияләде. Төрле упражнениялар, төрле вокализлар белә. Ә мин инде пианист буларак, музыкант буларак ярдәм иттем инде аларга, репертуар сайларга. Ниндирәк җыр килешә микән бу җегеткә? Киләчәгенең уйлап әле, киләчәктә ничек булыр микән? Ничек ачылыр? Менә шулай итеп Рөстәм Насыйбуллин барлыкка килде. Безнең җыр өлкәсендә белем алу көн сайын, менә миңа кайыр вакытны шундый эшләр туры килә. Иртәгә менә шундый бәйрәм, шул темага кирәк җыр. Без аны табабыз, бер көн эчендә өйрәнәбез һәм чыгып җырлыйбыз инде. Безнең эшебез шул. Без шуның өчен укыйбыз, врачлар хәтлек менә 6 ел консерватория, 4 ел музыка көллияте. 10 ел уку, ул безгә профессиональ яктан инде менә шушы һәрбер нечкәлекләрне үзебездә уже белеп, ширлисең, ангина, тиге тамаклар төрле вакытны салкын тия, җырлап булмый, ләкин син шушы уку дәврендә алган һәрбер нечкәлек менә бу вакытта ширләгәндә мин булайрак иттереп җырлаган идем, мин аны үзең генә аңларга тиеш. Залда утырган бер кеше дә белергә тиеш түгел. Бик күп җырчылар әлбәттә тумышыннан бирелгән тавышлары белән алар җырлыйлар, бик матур тавышлар бар. Ләкин югары җырчы булыр өчен барыбер укырга кирәк, бар белем кирәк. Белемсез менә каядыр хәллек менәсең дә туктап каласың. Ә белемең булган саен сине арттырып, ул һаман да югарыга менә. Рустам пришел ко мне в консерваторию. Мин Рөстәм белән консерваториядә беренче тапкыр очрашкан вакытта ул үзен инде яхшы әзерлекле җырчы булуын күрсәтте. Матур тембрлы, куелган тавыш. Аның белән эшне башлап җибәрергә җиңел булды. Бер нинди дә аңлашылмаучылык килеп чыкмады. Иң күңеллесе, миңа минем укытучым тавыш куйды. Соңрак ул методиканы мин үз укучымда кулландым. Ул укучы музыка көллиятендә Рөстәмне өйрәткән. Аннан Рөстәм консерваториягә миңа килде. Тормышта шулай да була икән. Безгә яңа ачыш ясарга туры килмәде. Без дәвам гына иттек. Әйтергә кирәк, Рөстәм бик талантлы, үз өстендә эшләргә ярата, үзен бик тиз кулга ала, укытучы куйган бурычны җиренә җиткереп башкара. Уникаль тавыш, сирәк тавыш, башкалардан аерылып тора, таныла торган тавыш. Аның тавышын башкалардан бик тиз айырасың. Төпле, көчле, ныклы баритон, түбән нигезле. Ул шул тавышы белән рәхәтләнеп идарә итә. Әле ул бик яшь, зур үрләргә менәсе бар. Без аңа бик ышанабыз, уңышлар телибез. Җыр өлкәсе ул бик авыр хезмәт. Аны шын җырчылар гына беләдер. Ул бик катлаулы профессия. Шуннан да ул сингл формада булырга тиеш. Беренчедән таләпләр үзеңә куярга тиеш. Үзеңнең формаң сингл тонуста, шип-шиста итеп син сәхнәгә чыгарга тиеш. Аның өстендә эшләргә кирәк көн сайын. Физкультура белән шөгыльләнергә, тавыш өстендә шөгыльләнергә. Кайрак менә салкыннар тиеп китә, ул вакытында аны лишитеп алырга кирәк, төзәтергә кирәк. Чөнки һаман кала, ул җыела, шитен булганнары. Бик күп җырчылар тавышларын да югалталар. Ул тавыш яралары менә фониатр дигән врачка керәбез, алар менә бәләкәй генә шундый 2 кыл. И андый битен инструмент юк. Иң дахи инструмент ул кешенең тавышы. Рөстәм Насыйбуллин дигән җырчыны беренче мәртәбә сәхнәдә тыңлагач шул хәтле куанып киттем. Беренчедән сәхнәдән күрсәтерлек төсле кыяфәте бар. Үзен бик матур, горур тота сәхнәдә. Аның тавышы чын мәгънәсендә ирләр тавышы. Аннан соң ирләр тавышы белән җырлау белән бергә аның битәле профессиональ дәрәҗәсе дә бар. Аның җырлаган җырларының һәммәсендә сүзе мәгънәле.
музыкасы затлы, зиялы музыка. Ул инде зәвыклы җырчы дип мин аны атар идем. Илһам Шакировлар, Рөстәм Яхиннар, Салих Сәйдәшевләр мәктәбен узган җырчы дип атый алам мин аны. Ул дөнья музыка сәнгатенә таяна, рус музыка сәнгатенә дә таяна, аларында өйрәнә, әмма ләкин аның нигезе татар милли музыка сәнгате, җыр сәнгате. Ир кеше миңа калса ир тавышы белән җырларга тиештер. Түбән, шундый бай, көчле. Ират дигән нәрсә диләр. Ират ул көч, ират ул. Менә тавышта да бөтенесе булырга тиеш. Көчтә булырга тиеш, шундый. Сугышчы да булырга тиеш, ул солдат да булырга тиеш, ул бөтенесе бергә җыелган булырга тиеш дип уйлыйм мин. Рөстәм Насыйбуллинны мин концертта күреп, аның тавышының тембрына, үзенең менә шушы биргән Аллаһ Тәгалә биргән тавышына, мөнәсәбәтенә бик сөенгән идем. Чөнки ул белә, ул сирәк тавышлы, һәм менә бу тавыш белән ул бик матур итеп, чын мәгънәсендә һәрбер җырга ул профессиональ дәрәҗәдә шундый зур җаваплылык белән килә. Чөнки Рөстәм Насыйбуллин белән мин Олы юл әйтте дигән цикл концертларында бик күп мәртәбәләр эшләдем. Шушы җырларны җырлаганда да мин аны тойдым, нинди җаваплылык белән ул беренчедән аларның сүзләренә игътибар итә. Ул җырның эченә керә белә һәм алай гына да ул һәрбер җырны профессионал югары дәрәҗәдә тамашачыга җиткерә белә. Менә бүгенге көндә бу бик мөһим әйбер. Һәр кеше үзенең туган ягы белән горурлана ала. Син бүген мактана аласыңмы? Менә минем нурлат якларым диеп. Әлбәттә мактана алам. Мин әнинең туган ягы Сарман булса да, Сарманга кайтсам да, мин Сарман өчен менә Сарман дип торам. Нурлат инде ул минем әтиемнең туган ягы, минем балачагым шунда, мин Нурлатныкы дип бирим үземне. Бүгенге көндә Аллага шөкер, үзебезнең район җитәкчеләребезнең мине бер мероприятиедә калдырганнары юк. Бик теләп кайтабыз, үзебезнең инде Нурлат җирлегендә ул миңа аеруча бер имтихан тоткан кебек. Популяр артист, безнең якташыбыз Рөстәм Насыйбуллин үскән Нурлат районының табигый матур урынында бик биринге тарихлы авылда Кизләү исемле. Без инде горурланабыз. Безнең районнан шундый кеше чыкты. Аның сәләте белән без уйлыйбыз, күп дистә еллар ул сәхнәдә була. Ул менә 2 көнлек кенә популяр артист түгел, 1-2 шлягер генә җырлап. Аның бөтен мөмкинлеге бар. Бүтән артистларга да үрнәк булып яшәргә. Рөстәмгә бик зур рәхмәт. Бүген әле үзе яшь кеше булып та, ул бүген безнең бүтән яшьләргә, анардан яшьләргә ул үрнәк булып тора. Консерваториядә укыган чорда минем ничектер шушы чорга туры килде семья корып җибәрүем. Аллаһка рәхмәт шул укытучыларга, алар мине аңлап, мин быел өйрәндем. Шулай аңлыйлар инде. Бәбәй туа, эшләргә дә кирәк. Яшәү урыны булдыргач инде аны түләргә дә кирәк. Шуңа күрә эш белән бергә укуны шулай иттереп мин Аллага шөкер алып бардым. Ел сайын бала туып барды шулай. Хатыныма әлбәттә бик зур рәхмәт, чөнки бу балалар белән инде үзегез дә күреп тордыгыз, аларны карап бетерергә яшәралар да бәләкәй бит. Хатыныма бүген хайка куйсаң да ярый. Чөнки мин гел төрле чыгышларда, гастрольләргә чыгып китәм, ул инде үзе генә кала, садикка йөртергә, каршы алырга, тәрбияләргә, ашатырга ул үзе бер бик зур эш ул. Нык зур эш ул. Без 3 бала алып кайтып, шуларны тәрбияләргә дигән безнең яшьлектән очрашып йөргәндә безнең шундый теләгебез бар иде. Хыялыбыз да иде инде ул Рөстәм иң беренче кыз булсын дип хыяллана иде. Һәм менә аның хыялы тормышка ашты. Безнең олысы менә кыз бала булып туды, аннары 2 малай. Рөстәм ул гаиләне ярата, балаларны бик ярата. Әти-әнисен бик хөрмәт итә, туган җанлы, туганлыклы, хәтта менә минем туганнарымны да ул үз туганнары кебек күрә. Әлбәттә, Рөстәмнең чыгышы вакытында минем хәтле дулкынланучы юктыр инде ул. Сүзләрен онытмаса ярар иде, буталып кына китмәсә ярар иде дип. Менә нигәдер мин аның өчен шулай гел дулкынланам, ә соңыннан инде мин аның белән шундый горурланам. Сәхнәдә дә ул гади, тормышта да бик гади, дуслары арасында да бер вакыт әллә кемләнми, һәр вакыт үзе барып исәнләшә, бөтен кеше белән аралаша, кешеләрне кеше итә белә, олыны олы итә белә.
Мин аның менә ул шундый холкын хөрмәт итәм. Әншілей мақмай, тереш яшлей, зұрайға зайшырзу, қортайып көткіш әз болу ойнайсызу. Молодец, қызым. Менә кеше буларак ул бик тыныч, бик җылмаеп кына сөйләшә, кешедән көнләшми, ярдәмчел. Әле аның алдында бик күп бурыч бар. Менә алга омтылышы зур аның, менә шул омтылышка барырга тиеш ул. Тагы да зур үрләргә ирешергә язсын. Кем бу дип тормасыннар, апачык әйтеп, менә бу Рөстәм Насыйбуллин җырлый дип әйтерлек булсын. Он человек, который может служить примером. Әлбәттә, Рөстәм Насыйбуллин үзе яшь булуына да карамастан, инде яшь буын эчендә үрнәк кеше булып тора. Ничек олыларны, укытучыларны, үзеңнең гаиләңне хөрмәт итәргә, яратырга кирәк. Мин беләм, аның зур хыяллары бар һәм ышанам, ул аларны тормышка ашырыр. Рөстәм Насыйбуллинның бер генә дә исеме юк. Әлбәттә, менә мин уйлыйм, Рөстәм Насыйбуллинга моның өчен бары тик алга табада тырышып эшләргә, алга табаса Аллаһ Тәгалә тарафыннан җибәргән менә шушы мотор тембрлы бас тавышын тамашачыга җиткерергә, аңа яңадан мотор җырлар төшерергә тамашачыга. Һәм мин уйлыйм, Аллаһ Тәгаләдә һәм хөкүмәт җитәкчеләрдә Рөстәм Насыйбуллинның барлык эшләгән эшләренә тиеш дәрәҗәдә бәясен бирер. Уңышлар телим мин сиңа, Рөстәм. Җырлыйбыз, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Әле алда көннәрдә зур планнар. Бүгенге көнгә хәтле килгән уңышларым белән сөйнәм, ләкин уңышларымны гына санап утырып булмый, алга табан төзибез. Эшләребез бик күп әле. Казан шәһәр филармониясе үзенең менә 21 елда беренче сезон ачты. Шушы Чулпан мәдәният үзәгендә бик зур реконструкциядан соң Казан бию ансамбльнең репетиция базасы, безнең вокалистларыбызның, шу Казан Нур оркестрының, Аллага шөкер, бүгенге көндә шушында барыбыз да шушы Казанда кайныйбыз. Вокалистлар арасында менә 28 вокалистыбыз бар бүгенге көндә, алар арасында шул мотор бархыт тавышлы бас баритон безнең Рөстәм Насыйбуллин, Ходай бергән талант, үзенең оркестр белән җырлап, мотор иттереп, үзен танытып, безнең Татарстаныбызда, шәһәребез, мәркәзебез Казанда, шул Россия күләмендә, аннан соң чит илләргә чыгып, Төркиядә, Үзбәкстан, Монголиядә үзенең чыгышлары белән танылган Рөстәм Насыйбуллин безнең филармониядә эшли. Без аның белән горурланабыз. Тамашачыларыбызга менә хәзер аласың да бер җыр җырлыйсың. Андый җырың бармы? Татарча ариялар бик әз. Шуңа күрә бер ария җырлыйм әле. Кара урман шавылы ирек давылай, қашқын егетләргә. Рөстәм Насыйбуллинның иҗат юлы башландыгына алда әле күпме тамаша, концертлар, гастрольләр, җырлыйсы җырлары, башкарасы әсәрләре көтеп тора. Халкыбызның рухын байытуга багышланган иҗади тормыш юлында уңышлар юлдаш булсын. Җыр дәвам итә, тормыш дәвам итә. Рөстәм Насыйбуллинга иҗади уңышлар, гаилә бәхете, җан атарлар мәхәббәте теләп сау булашабыз. Һәр көнегезне матур фикерләрдә генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.